Яңа 2023 елга санаулы көннәр калып бара. Шуңа да Татарстан Республикасы министрлар кабинетында яңа ел каникулы чорында урыннарда чаралар үткәрү турында зур брифинг булып узды. Әлеге чарада безнең хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та булып кайтты. Нәни дусларына 4-нче театры Тылсымлы арена дип аталган өр-яңа әкият тәкъдим итә. Әлеге сөйләшү бик урынлы иде, чөнки сораулар күп. Елны ничек узатабыз, киләсе елны ничек каршылыйбыз, кайда каршылыйбыз, нинди әзерлек белән, Казаныбызга, гомумән Татарстаныбызга килгән кунакларны ничек ял иттерә алабыз, муниципаль районнар нәрсә тәкъдим итә, кайда, кайчан чыршы бәйрәмләре оештырыла, саклану чараларын кем оештыра, барлык сорауларга да биредә төгәл җавап алынды. Татарстан Республикасы Мәдәният, яшьләр эшләре, мәгариф һәм фән, спорт министрлыклары, туризм буенча дәүләт комитеты, Казан шәһәре башкарма комитетының мәдәният идарәсе вәкилләре үз җаваплылыгындагы сорауларга аңлатма бирде. Менә 28 декабрьдән 8 январьга кадәр безнең шушындый мөмкинлек тудырыла. Һәрбер әти-әнигә бала белән булырга, һавага чыгарга, спорт белән шөгыльләнергә, театрга барырга, концертларга барырга, авылга кайтып килергә, урманга барырга, гомумән рәхәтләнеп ял итәргә. Яңа елны каршылауга әзерлек инде тәмамланып килә. Барыбызга да матур яллар, бәйрәм шатлыгына хозурланырга мөмкинлекләр булачак дигән ышаныч белән чыктык әлеге брифингтан. Фәннур Хәсәнов, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.